أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Барыгызга да Аллаһ Тәгаләнең сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәте булса иде. Бөтен галәмнәрне юктан бар кылып, тәрбияләп торучы Аллаһ Тәгаләгә иксез-чиксез мактауларыбыз, сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Тәфсир дәресебезне Аллаһ Тәгаләнең ярдәме белән, рәхмәте белән дәвам итәбез. Бүген безнең чиратта Курайш сүрәсе. Бу сүрә шулай ук Мәккәдә иңгән сүрә булып тора. Һәм бу сүрә дүрт аяттән тора. Дүрт аят. Беренчедән инде без мондагы сүзләр белән һәрберсе белән аерым-аерым танышырга тиеш булабыз, җәмәгать. Без бу сүрәне намазда укыйбыз бит инде, әйме? Күп мәртәбәләр укыйбыз. Ләкин укучы кешеләрнең күбесе бу әлбәттә инде бер проблема. Укучы кешеләрнең күбесе ни нинди мәгънәдә икәнлеген дә уйлап карамыйча, нинди сүзләр әйтә ул укыган вакытында, аның турында күп кеше уйламый. Нәрсә ул? Мәсәлән, Бисмиллаһир Рахманир Рахим. Әнә Бисмиллаһир Рахманир Рахим турында бер дәрестә мәгънәсен аңлатырга туры килде инде шушылай. Бер дәрестә. Күп әйтәбез бит инде бисмилла. Олы кешеләр дә әйтә, бисмилланы әйттеңме әле, улым дип. Кызым, бисмиллаңны әйтмичә калдырма, дип әйтәбез бит инде. Бисмиллаһир рахманир рахим. Нәрсә ул бисмилла дигәч, мәгънәсен күп кеше белми. Нәрсә ул бисмилла? Аллаһының исеме белән дигән сүз бит инде, әйме? Аллаһының исеме белән. Ни өчен Аллаһның исеме белән? Чөнки Аллаһның исемен әйткән вакытта безнең бөтен кигән киемебез, ашаган ризыгыбыз, эчкән суыбыз, бөтенесе дә, димәк, бәрәкәтле була. Бәрәкәт иңә. Мәсәлән, әгәр суны каршыбызга куеп, яки ризыкка укысак та, Коръән бит ул бәрәкәт, Коръән ул шифа. Шушы Аллаһы Тәгаләнең сүзләре булганга күрә, ризыкка да, суга да, безнең бөтен тормышыбызга да, безнең рухыбызга да, менә ни өчен авыраган кешеләргә укыйбыз да, рәхәтләнеп китәләр, тынычланып китәләр. Ни өчен? Чөнки Аллаһның сүзе белән тынычланабыз. Ягъни бу безнең җан өрүе дип атала. Ягъни җансыз булган. Җансыз, рухсыз, бәрәкәтсез, шушындый файдасыз булган әйберләр иллә мәгәр нәрсә Аллаһ Тәгаләнең исеме белән, Аллаһның сүзе белән, Коръән белән терелеп китәләр. Шуңа күрә бөтен эшебезнең башы ул бисмилла, изге эшләребезнең башы бисмилла. Әле тагын без өстибез Ар-Рахманир-Рахим дип, Аллаһ Тәгаләнең иң бөек исемнәре Ар-Рахман, Ар-Рахим, Рәхимле һәм Шәфкатьле дип. Менә шуңа күрә, җәмәгать, менә сез монда килгән кешеләр, шушы мәҗлестә булган, шушы дәрестә булган кешеләр, алар бәрәкәтле мәҗлестә. Без монда гел Аллаһ сүзен сөйлибез, шулай бит? Гел Аллаһ сүзен сөйлибез. Э, икенче чиратта пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сүзләрен сөйлибез. Коръәнне укыйбыз, мәгънәләрен тыңлыйбыз, тәфсирен өйрәнәбез, булдыра алган хәтле. Һәм менә бу җәмәгать э, безнең тормышыбызга, безнең э, гомеребезгә вакытыбызга бәрәкәт бирә торган әйбер. Менә мәсәлән, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, Аллаһ Тәгаләне зикер итмәгән, искә төшермәгән халык хакында. Әгәр дә берәр нинди халык ди, берәр кеше, кешеләр җыелышсалар ди берәр урынга һәм анда Аллаһны искә алмасалар ди, җыелышалар анда, тотыналар сөйләргә, хөрмәтле иптәшләр, менә без шушынга сезнең белән шул урынга җыелдык, фәлән фәсмәтән, менә шундый эшләрне сөйли башлыйлар инде. Аллаһны искә алу юк. Шушы кешеләр ди, әгәр Аллаһны искә алмасалар ди, ла якумуна илля кама якуму аллази ул кешеләр ди торып киткән вакытларында илля ан җифатил химар үлгән ишәк үләксәсе яныннан торып киткән кебек булырлар ди. Хәтта ишәк яныннан да түгел, үлгән ишәкнең үләксәсе яныннан торып киткән кебек булырлар ди. Аллаһны искә алмасалар. Аңлашыламы? Менә шушы, димәк, шушы җыелышларның берсенең дә бәрәкәте юк дигән сүз. Димәк, бу җыелышны ул ул урында әгәр Аллаһның исеме телгә алынмаса, алар әйтерсең лә ишәк үләксәсе янында җыелышкан кебек булалар. Һәм таралган вакытта шушылай таралып китәчәкләр. Димәк, эшләребезне бәрәкәтле итә торган, җан тынычлыгы бирә торган, бәрәкәт бирә торган әйбер ул Аллаһ Тәгаләнең Коръәне. Аллаһ Тәгаләнең исеме һәм Аллаһ исеме белән башланган эшләр. Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Димәк, Курайш сүрәсе нинди аят белән башлана бу сүрә? Ли иля фи Курайш. Курайш кабиләсен берләштерү өчен. Курайш кабиләсен берләштерү өчен дигән. Дигән мәгънә килеп чыга. Ни өчен? Галимнәр әйтәләр, җәмәгать, бу сүрә, бу сүрә шушы сүрәгә хәтле килә торган сүрә белән бәйле диеп. Фил сүрәсе белән бәйле. Ягъни аның дәвамы кебек, дәвамы кебек. Ләкин ул барыбер үзенә күрә аерым бер сүрә, мөстәкыйль бер сүрә булып тора. Независимый. Чөнки Бисмиллаһир Рахманир Рахим дип аерым сүрә башлана бит инде. Ләкин әгәр дә алдагы сүрәгә карасак, Фил сүрәсен без сезнең белән уздык, әйме? Мәсәлән, карагыз, нәрсә дип әйтә Аллаһ Тәгалә? Күрмәдеңме син фил хуҗаларын Раббың Аллаһ нәрсә эшләтте? Аларның ди хәйләләрен, мәкерләрен ди юкка чыгармадымы? Аларга шушы гаскәргә Аллаһ Тәгалә көтүләре белән кошларны җибәрде. Ул кошлар аларны аларга кызган ташлар, ягъни җәһәннәм ташлары дип әйтик инде, кызган ташлар белән ыргыттылар ди. Һәм аларны чәйнәлгән салам шикелле рәвешкә китерделәр ди. Һәм шуннан соң дәвам итә, ли иләфи Курайш. Курайш кабиләсен берләштерү өчен. Менә без җәмәгать, әгәр уйлап карасак, әйме, авыр вакытларда, мәшәкатьле вакытларда бер-берләреннән ерак булган кешеләр, бер-берләреннән ерак булган кешеләр куркыныч вакытларда, мәшәкать вакытларда нишлиләр? Берләшеп китәләр. Шулай бит? Курайш кабиләсенә, Курайш, Курайш, ул җәмәгать Мәккәдәге иң зур кабилә. Иң зур кабилә. Кабилә нәрсә дигән сүз инде ул? Племя, әй бит, семейство. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм шушы Курайш кабиләсеннән. Курайш дигән сүзнең, әлбәттә, мәгънәсен дә без белергә тиешлебез. Шушы Курайш кабиләсен берләштерү өчен ли-иләфи дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Ли-иләфи, берләштерү өчен, бәйләр өчен бер-берсенә һәм алар бердәм булсыннар өчен, аларны җыйнаулаштыру өчен, менә шундый мәгънәдә килә. Җыйнаулаштыру өчен ди, Фил сүрәсенең ахырында шушындый бер могҗиза күрсәттем мин аларга ди. Могҗиза күрсәттем ди. Һәм менә алар җәмәгать ничек берләшергә тиеш иделәр? Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылу юлына берләшергә тиешләр иде. Шушы вакыйганы күргәч, шушы вакыйганы күргәч, алар шушы Кагъбәтулланың, менә Кагъбәтулла, әй бит, менә шушы Кагъбә нең Раббысы Аллаһ Тәгалә әйтә, шушы Кагъбәсен, Кагъбәтулланың Раббысы Аллаһ Тәгалә бит инде аларны саклады, әйме, шушы Абраханың гаскәреннән, Абраханың үзеннән. Алар ди, гыйбадәт кылсыннар өчен ди. Ләкин алар гыйбадәт кылдылармы Аллаһ Тәгаләгә? Шушы Кагъбәтулланың Раббысы Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылдылармы? Юк, сыннарны кертеп тутырдылар, сыннарга гыйбадәт кыла башладылар. Аллаһ Тәгаләне онытмадылар үзләре. Ләкин рәхәт вакытларында, гади генә шундый көн күрә торган вакытларында гел сыннар аша, идоллар аша гыйбадәт кылдылар Аллаһ Тәгаләгә. Шуңарга карамастан, Аллаһ Тәгалә аларны хөрмәт итте. Аллаһ Тәгалә аларга ризыкларын бирде. Менә Мәккәдә бит бер нәрсә дә үсми. Бер нәрсә дә үсми Мәккәдә. Ул вакытта гомумән бер нәрсә дә үсмәгән. Хәзергесе вакытта әле үсә, нәрсә дә булса үсә. Яшелләнә әкрен генә Мәккә шәһәре дә, Мәдинә шәһәрендә инде элек тә булган, үскән инде. Ләкин Мәккәдә бер нәрсә дә үсмәгән. Анда тау белән таш. Ком. Курайш дигән сүз. Галимнәр әйтәләр, берничә төрле мәгънәсе бар дип. Тәкарруш дигән мәгънә, тәкарруш. Бу кәсеп итү, ягъни сәүдә белән шөгыльләнү. Сәүдә белән шөгыльләнү дигәнне аңлата. Икенче төрле мәгънәсе җыелышу, ягъни шушы гаилә, шушы племя, шушы туганнар җыелышып, алар кәсеп иткәннәр. Башка кабиләләрдән өстен булганнар. Һәм бу бик танылган кабилә булган. Әгәр дә аларны сәүдә белән йөргән вакытларында, юлда барган вакытларында разбойниклар, юлбасарлар туктата торган булсалар, талар өчен, әйме? Әйтә торган булганнар, без Курайш кабиләсе дип. Һәм аларга гомумән тимәгәннәр. Ягъни бу дәрәҗә бит инде, әйме? Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм дә шушы кабиләдән, Курайш кабиләсеннән. Каян башлана ул? Исмәгыйль галәйһиссәламнең нәселеннән. Исмәгыйль. Исмәгыйль галәйһиссәлам кемнең улы? Ибраһимныкы. Ибраһим галәйһиссәламнең ничә улы була? Ике улы. Берсе Исхак, икенчесе Исмәгыйль алейһиссәлам. Исхактан Исхактан Якуб пәйгамбәр һәм аның балалары һәм бөтен яһүдләр, бөтен э, пәйгамбәрләр шушынардан тарала, Исхактан. Ә менә Исмәгыйль алейһиссәламнән иллә мәгәр бер пәйгамбәр килә, ул кем? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Димәк, Исмаил алейхиссәламнән килә торган шушы кабилә, Курайш кабиләсе. Исмәгыйль галәйһиссәламнән килә торган кабилә Курайш кабиләсе. Димәк, Курайш нәрсәләрне аңлата? Димәк, сәүдә итү, сәүдә итү белән шөгыльләнү һәм үзара берләшү дигәнне аңлата. Һәм Курайш кабиләсе нәрсә белән шөгыльләнгән Мәккәдә? Зур урын, ни өчен бер зур урында булуының сәбәп, сәбәпләренең берсе нәрсә? Кагъбәтулланы карау, шушы Аллаһының йортын тәрбияләү, хаҗиларны каршы алу, хаҗиларны ашату, эчертү, ягъни шушы Аллаһ Тәгаләнең йортын тәрбияләү белән шөгыльләнгәннәр алар. Һәм инде башка кабиләр, кабиләләргә караганда өстен булганнар, аларның әйткәнемчә инде ишетү белән аларны аларны хөрмәт иткәннәр һәм аларга һөҗүм итүдән тыелганнар. Әгәр һөҗүм иткән булсалар, гафу сорап китеп барганнар. Ягъни юлда булсалар, аларны аларга бөтенләй тимәгәннәр. Димәк, бу Курайш. Һәм шулай ук тагы бер мәгънә бар. Монда Кырш дигән бер исем, ул җәмәгать диңгездә, океанда яши торган иң зур балык, ягъни нәрсә? Кырш, ягъни акула. Әйе. Ул җәмәгать башка балыкларны бит инде ашый, башка балыкларны ашый, ә аның үзен ашаучы юк, шулай бит? Шулай бит инде. Менә шушы Курайш кабиләсе дә башка кабиләләрнең барысын да үз эченә алган кабилә булганга күрә, шушылай дип аталган, аталган дип версия бар шушындый. Ягъни зур кабилә боларның кечкенә вак-төяк кабиләләрнең барысын да үз эченә алган, ягъни йоткан кебек килеп чыга. Аңлашыламы? Шундый ук, менә шушындый бер, шушындый бер версия бар шулай ук. Ләкин ничек кенә булмасын, бу инде җәмәгать бик олы, бик зур кабилә булган Мәккәдә һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең инде чыккан э, кабиләсе. Димәк, кабилә ул гаилә була инде. Ягъни э, тамыры бик еракка китә торган һәм Курайш э, кабиләсенең башланган Вакыт инде, димәк, барып тоташа Исмәгыйль аләйһиссәламгә. Ибраһим пәйгамбәрнең улына барып тоташа. Тагын нәрсә әйтергә була, җәмәгать? Бу э, Курайш кабиләсе э, табынганнар бит инде күп сыннарга. Иң беренче, иң беренче зур сыннары, иң беренче Мәккәгә алып кергән сын бер сын булган. Ул сынның исеме Хубәл. Хубәл дигән сын булган. Аны кем алып кайткан? Менә шул җәмәгать Мәккә башлыкларының берсе Амр ибн Лухай әл-Хузаи, Хуза дигән кабиләдән Амр ибн Лухай дигән бер кеше Сириягә баргач, Шам, ул Шам дип атала, Сирия яклары. Шамга барганнан соң, анда бара, баргач күрә кешеләр сынга табыналар. Менә кемгәдер яңгыр кирәк, кемгәдер уңыш кирәк, Кемнеңдер өйләнәсе килә, кемнеңдер кияүгә чыгасы килә. Алар табынып, теләкләрен шушы сыннарга килеп сорый торган булганнар. Һәм болар, бу сораган бу кеше, Мәккәдә әле бу вакытта бер сын да юк, җәмәгать, сын да булмаган. Бер сын да булмаган. Бу Амр дигән кеше алардан сорый, ник сез боларга табынасыз? Менә алар без сорагач, безнең теләкләребез үтәлә, дип әйткәннәр. Чыннан да шушылаймы дигән бу. Чыннан да шушылай. Миңа да бирегез әле бер сын ди. Шушы теләген кабул итеп, анарга шушы халык сынны бирәләр, сын, идолны. Бер истукан. Хубәл дип аталган ул. Хубәл. Алып кайтып, ул аны урнаштыра. Кая, җәмәгать? Кагъбәтулланың эченә кертеп куя. Һәм ул инде Мәккә башлыгы булгач, анарга инде буйсыналар, килеп әкрен генә гыйбадәт кыла башлыйлар. Сорыйлар шушы сыннан. Һәм тирә-юньдәге кабиләләр сыннар, сынны күргәч, Курайш кабиләсе табына башлагач инде, Курайш кабиләсе дәрәҗәле кабилә бит инде. Курайш кабиләсе табынгач, безгә дә ярый торгандыр, болар белмичә эшләми торганнардыр дип әйтеп, алар да табына башлаган. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям, мин ди күрдем ди шушы кешене ди җәһәннәмдә ди иң беренче сын алып кергән Аллаһ Тәгаләнең диненә Ибраһим пәйгамбәр калдырган саф дингә үзгәреш, үзгәреш кенә түгел, ширк керткән, многобожие керткән шушы кешене ди күрдем җәһәннәмдә ди. Үзенең, ди, эчәкләрен, ди, җәһәннәмдә өстерәп йөри иде, ди. Үзенең эчәкләре, ягъни җәмәгать, аны эчәкләре чыккан, эчәкләре чыккан һәм үзенең эчәкләрен җәһәннәмдә өстерәп йөри иде, ди. Чөнки ул, ди, иң беренче Мәккәгә шушы саф Ибраһим галәйһиссәламнең калдырган диненә үзгәреш керткән иң беренче кеше, ди. Һәм менә җәмәгать шуннан соң ширек кылган кешеләрнең гөнаһлары барып тора менә шушы кешегә. Дөньяда әгәр ширек кылалар икән, ширек кылалар икән, шушы шушы кешедән башланганга күрә сыннарга табына торган кешеләрнең гөнаһлары шушы кешегә барып тора. Чөнки җәмәгать бу беренче шушы әйберне керткән кеше. Менә мәсәлән, атабыз Адәмнең улы Кабилгә дөньяда кеше гаепсезгә кеше үтерелгән саен әйтергә кирәк. Гаепсезгә кеше үтерелгән саен гөнаһысы Кабилгә бара. Чөнки ул иң беренче кеше үтергән кеше. Ул аны башлады. Пәйгамбәребез әйтте саллаллаһу алейхи ва сәлләм, "Мен сәннә фил ислами суннатан саййа, фәләһу визруха". Әгәр бер кеше ди, бер ислам диненә бер начарлык кертте икән ди, начар эш кертсә ди, анарга гөнаһ булыр ди, ва визру мен амиля биха. Һәм шушы гөнаһны эшләгән кешеләрнең дә ди, аның артыннан эшләгән кешеләрнең гөнаһлары анарга ди. Димәк, иң беренче башлап эшләгән кешегә. Шуңа күрә димәк, Курайш кабиләсе ул сыннарга табынган. Шуңа шуңа да карамастан, сыннарга табынучы шушы зур гөнаһларны эшләүче кешеләрне пәйгамбәребез әле туганчыга хәтле Аллаһ Тәгалә явыз дошманнан коткарган. Хәтта теге дәрестә тыңлап уздык, пәйгамбәребезнең бабасы Габдул Мутталиб, Абдул Мутталиб исеме Шәйбә. Аның ул Әбраһа янына барып сөйләшкән вакытта, Әбраһа янына барып сөйләшкән вакытта дөяләрен сорый бит инде. Дөяләрен сорый. Минем ди монда ди дөяләрем бар ди. Шушы дөяләремне бирсәң ди, миңа ди берсе кирәкми ди. Теге исе китә, ник алай сиңа дөя кайгыртасың ди. Кагъбәтулланы кайгыртмыйсың ди. Дөяңне кайгыртасыңмы ди. Мин ди дөямне кайгыртам, чөнки мин дөяләрнең хуҗасы ди. Ә Кагъбәтулланың хуҗасы аның ди хуҗасы бар ди, Аллаһ ди. Ул саклар ди. Һәм шулай дип әйтеп кайтып китә. Һәм кайтканнан соң да Кагъбәтулланың эченә кереп теге Хубәлдән дә түгел, янындагы сыннардан да түгел, ә сораган Аллаһтан гына. Әй Раббым, үзеңнең өеңне, шушы изге урыныңны сакла дип, Аллаһтан гына сораган. Һәм җәмәгать Мәккә гарәпләре, без уйларга ярамый, алар шундый безбожниклар, менә безбожник, алар безбожник түгел, алар многобожник. Менә аны кат-кат әйтергә кирәк, җәмәгать. Кат-кат бер дә сөйләүдән туктарга тиешле булмаган бер тема бар, ул ширк мәсьәләсе. Ширк мәсьәләсен Бер вакытта да сөйләүдән туктарга ярамый. Ширк бит ул бетми. Ширк ул гел бар. Аллаһ Тәгалә әйтә, нәрсә ди? Вәләкад ухия иләйкә вә иләлләзина мин кабликә ләин әшрактә ләяхбатанна гамәлүк. Сиңа хәтле булган пәйгамбәрләргә дә һәм ди синең үзеңә дә ди вахи кылынды ди, вахи кылынды, хәбәр ителде Аллаһ Тәгаләдән. Хәбәр ителде, нәрсә хәбәр ителде ди? Әгәр дә гыйбадәт кылган вакытыңда ширк кылсаң ди, Аллаһ Тәгалә белән берәр нәрсәне катнаштырсаң, гыйбадәтеңә, поклонениегә катнаштырсаң берәр нәрсәне, ул вакытта синең ди, лә яхбатанна, һичшиксез гамәлләрең ди, бөтен яхшылыкларың бөтенесе юкка чыгар ди. Пәйгамбәребезгә әйтә Аллаһ Тәгалә, әгәр ширк кылсаң, һәм бөтен Мөхәммәднең өммәтенә әйтә, ширк кылмагыз ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм кыямәт көнендә ди, шәфәгатем кемгә ди насыйп була ди, кемгә ди насыйп булыр ди. Дөньяда ширк кылмыйча үлеп киткән кешеләргә ди. Ширк кылмыйча. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм ширкне аңлаткан. Шундый ул, шундый дәрәҗәдә яшерен, шундый дәрәҗәдә яшерен. Ничек дигән? Караңгы төндә ди, кап-караңгы төндә, кап-кара таш өстендә ди, кап-кара таш, кара кырмысканың йөрегәне кебек ди, яшерен ди, сизелми ди. Караңгы төндә Кара таш өстендә кара кырмысканың йөрегәне күренмәгәне кебек, ди. Йөрегәне күренмәгәне кебек кенә түгел, йөрегәне дә, үзен дә, үзен дә күрмисең, йөрегәнен дә күрмисең, шулай бит? Ширк шундый әйбер. Ә шушы караңгылыкны яктырта торган шундый зур, көчле бер нур бар, нур ул Коръән нуры. Коръән нуры белән гыйлем аласың һәм аңлый башлыйсың. Ә, бу бит бу ширек, мәсәлән. Теге күз тимәсен шыкылдаттың. Ул аңламый да, ул агач иясен чакыра, миңа ярдәм ит, күз тия күрмәсен дип әйтеп. Ул аны аңламый бит инде, әйме? Белми. Ләкин әгәр дә берәр кеше аңласа, белсә, элек шыкылдата торган, шыкылдатып агач иясен чакыра торган булса, бу бит ширк булды хәзер. Аллаһдан түгел, ярдәмне сорады агач иясеннән. Бу хәзер моны эшләячәк миннән ары. Эшләмәячәк ул аны, чөнки бу ширк. Хәзер әгәр дә шулай эшләүне дәвам итсә, бу кешенең гамәлләре кабул булмый шуның аркасында. Чөнки дога кылу, ярдәм сорау ул гыйбадәт. Ярдәм сорау, дога кылу, өметләнү, ялвару, ярату, курку, ул гыйбадәт. Эчке гыйбадәт ул, эчке. Аны беркем дә белми. Эчке гыйбадәт. Менә шушы Курайш халкын Аллаһ Тәгалә берләштердем ди, сәүдә белән ди, үзара Өлфәт, менә иләфи, ли иләфи дигән сүз өлфәт дигән сүздән алынган. Өлфәт, өлфәт ул бәйләнеш дигән сүз. Үзара бәйләдем ди мин аларны ди. Икенче аят. Иләфихим. Ә нәрсәдә ди чагылаш, чагылыш таба? Аларның ди берләшүләре ди. Нәрсәдә чагылыш таба? Рихләтәш шитаи вассайф. Аларның ди берләшүләре ди. Шул Аларга, ди, бу Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булды, ди. Алар, ди, җәен һәм кышын, ди, сәяхәт кылдылар, ди. Путешествовать иттеләр, сәяхәт кылдылар, ди, җәен дә, ди, кышын да, ди. Ягъни, анда инде, әлбәттә, кар яумый, ләкин кыш ул салкынрак була анда, җәй көне инде бик эссе була, шулай бит? Алар җәмәгать ничек? Менә Аллаһ Тәгалә шушындый мөмкинчелек биргән аларга. Алар сәүдә белән йөргәннәр, кыш көне, кыш көне киткәннәр Эссе илгә киткәннәр сәүдә итәргә. Кыш бу көне җылы булсын өчен, рәхәт булсын өчен җимешләр үсә торган җиргә киткәннәр, Йәмән иленә киткәннәр, Йеменга. Йеменгә барганнар, кыш көне Йеменгә барганнар, ә җәй көне барганнар, салкынчарак урынга барганнар, кая? Шамга барганнар, Сириягә барганнар. Һәм менә алар җәмәгать анда барып, андагы товарларны алып кайтып, тәэмин иткәннәр азык-төлек белән, кирәк-ярак белән, теге тукымалар белән, табак, савытмы, нәрсә, бөтен май, он булсын, нәр, бөтен нәрсәне төяп кайтканнар караван-караван шушы ике илдән. Алар җәен дә, кышын да туктап тормаганнар. Ягъни мөмкинчелек биргән Аллаһ Тәгалә аларга шушылай сәүдә белән шөгыльләнергә. Нәрсәгә карамастан? Ширкләренә карамастан. Аллаһ Тәгалә бирә. Менә яңадан әгәр дә бер мисал китерсәм, әгәр дә мәсәлән без бер кешегә хәзер гел яхшылык эшләп торабыз ди. Бүләкләрен дә биреп торабыз, матди ярдәм һәм кул белән дә барып булышабыз, ярдәм итәбез. Һәм ул без ярдәм иткәнне телгә алып түгел, әйме, безне э, искә алып түгел, бөтенләй бүтән кешене искә алып сөйләсә, менә ул ярдәм ит, итмәде, менә бүтән кеше ярдәм итте дип, әйме, бүтән кешенең исемен телгә алып сөйләсә, бу ярдәм итүченең ачуын китерер идеме, юкмы? Менә син булышасың, ә ул әйтә, юк, син түгел, бүтән кеше ди. Син миңа ярдәм итмәдең, ярдәм итмәдең, менә ул кеше ярдәм итте ди. Аллаһ Тәгалә биреп тора аларга, ләкин алар гыйбадәт кылалар бүтән затка. Аллаһ Тәгаләнең сабырлыгын, әй бит, аның юмартлыгын, әгәр менә бу мисалдан, һа, чагыштырып карасаң, гел Аллаһ Тәгаләдән башкадан, бүтәннән сорыйлар, бүтәнгә ялваралар, Корбанны Аллаһка түгел, менә шушы сыннарга чалалар. Ник гыйбадәт кыласыз дип сораган вакытларда әйтәләр, без бит аларга гыйбадәт кылмыйбыз инде, алар аркылы гыйбадәт кылабыз без. Менә ул сыннар, менә алар әйткәннәр, ул, ул менә шушы сыннарның эчендә, сын эчендә ниндидер бер дух бар, дух. Ниндидер бер нәрсә инде теге җен, шайтанмы, менә шушындый ру бер дух ниндидер, әйме, эчке ягында. Менә без алар э, аркылы сорыйбыз Аллаһ Аллаһ Тәгаләдән дип әйтәләр. Һәм менә ширк кылучылар, ширк кылучылар хәзергесе вакытта да менә бигрәк тә ул таралган э, Дагестан якларында, әй бит, Дагестан якларында үлгән кешедән барып туп-туры мөрәҗәгать итеп сорыйлар. Бу нәк бу шул ук сынга табыну инде ул. Үлгән кешедән барып сорыйлар, мәсәлән, кабер газабыннан коткаруны. Кыямәт көнендә сират күпереннән чыкканда аягым таймасын иде. Син мине инде кыямәт көнендә якла. Пәйгамбәребездән дә алай сорарга ярамый хәтта, аның каберенә барып, әйме? Пәйгамбәребездән дә сорарга ярамый. Хәтта менә салават әйтеп, менә без салават әйтәбез анарга, әйме? Салават әйтәбез, Аллаһумма салли аля Мухаммад. Пәйгамбәребез әйтә, миңа салават әйтсәгез, ди, Аллаһ Тәгалә сезгә 10 тапкыр кайтара, ди. Һәм миңа, ди, салават сәлам әйтсәгез, ди, минем рухымны кайтарып, ал, мин сезгә җавап кайтарам, ди. Шулай булса да без анардан сорамыйбыз. Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз. Хәтта аның яклавын сораган вакытта да варзукна шәфәгатәһу яумәл кыямә дип без азан догасында шулай әйтеп куябыз инде, бит. Безгә аның шәфәгатен насыйп ит дип Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз. Ләкин болар кабер янына барып, кабер янына барып, анда Хуҗа, Әхмәт дип, анда исемен әйтәләр. Кругом менә шушылай утырганнар кабер янына. Һәм туп-туры шушы мәеттән сорыйлар. Туп-туры. Анда барып корбан да чалалар. Анарга багышлап чалалар. Аның күңеле булсын. Ул бездән риза булсын. Анарга баштан как будто менә бүләк бирәләр дә, менә сиңа, мин сиңа бүләк бирәм дә, аннары соң миннән просьбамы сорыйм синнән, например. Мин сиңа бүләгемне бирәм дә, аннары синнән просьбамы сорыйм. Анарга баштан корбан чалалар, анарга атап, аннары анардан сорыйлар. Миңа исәнлек бир дип сорый. Туп-туры миңа исәнлек бир ди. Ни өчен шулай сорый? Ул бит кәфер, ул бит кәфер түгел, ул Аллага ышана. Ни өчен анардан сорый ул? Потому что ул анда кабердә ята торган кеше особо приближенный человек к Аллаху, святой. Шуңа күрә анардан сорый ул. Һәм менә бу ширк. Ул кабердә ята торган кеше үзе дә мескен. Аның хәле билгесез. Бәлки ул үзе газаплана торгандыр. Изгеме, юкмы, ансына тимибез. Бәлки изгедер, бәлки изге түгелдер. Изгеләрне Аллаһ Тәгалә үзе генә белә. Ләкин Аллаһ Тәгалә туп-туры миннән сорагыз диде. Үземнән сорагыз. Менә җәмәгать, ул Мәккә гарәпләре турында сөйләгән вакытта без аларны ахмаклар, тупойлар дип менә шушылай иттереп, кара әле нәрсә эшләгәннәр бит дип, әйме? Ә, ерак түгел, ерак түгел, үзебездә дә ширк кылучылар бик күп Аллаһ Тәгалә белән. Һәм башка илдә дә, башка республикаларда да, мәсәлән, Мисырда бер кешенең, бер изге кешенең, изге кеше дип, Бәдәви дигән бер кеше бар. Аның хөрмәтенә мәчет салганнар. Мәчет. Шушы мәчеткә ел саен менә Мәккәгә хаҗга барган сыман, хәзер ничектер инде, Хәзер дә инде ул туктап тормый торганнардыр. Шушы изге кешенең хөрмәтенә салынган мәчет, хәтерем ялгышмаса, аның кабере дә шушында бугай. Кабере дә шунда. Барып, шушы мәчеткә барып, шушы кешенең үзеннән сорыйлар. Туп-туры. Обращаться итәләр. Эй, бәдәви, безгә исәнлек бир. Саулык, сәламәтлек бир, уңышлар бир, бәрәкәт бир. Кияүгә чыкмаган кызлар булса, кияүгә чыгарга, яхшы балалар табырга. Менә шушындый теләкләрне сорыйлар. Туп-туры. Шуңа күрә җәмәгать гыйбадәт кылу, ул Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылу, аның үзенә генә гыйбадәт кылу, ул бик зур гыйлем сорый. Гыйлем. Аллаһ Тәгалә әйтә, юкка гына әйтми. Фәгъләм әннәһу ла илаһа иллаллаһ. Бел ди, гыйлем ал ди. Аллаһтан башка илаһ юк. Аллаһдан башка бүтән аның тиңе юк. Аның үзеннән генә сора. Бел ди. Шуның өчен иң беренче ширек булмасын өчен кеше нәрсә эшләргә тиеш? Гыйлем алырга тиеш. Югыйсә кешенең гамәлләре юкка чыгарга мөмкин. Лә илаһ иллаллаһны әйтеп кенә булмый, аның мәгънәсен әйтеп белергә кирәк. Курайш кабиләсе Лә илаһ иллаллаһны әйтә алмаганнармыни? Гарәпләр ничек әйтә алмасын? Гарәп телендә мәгънәсен аңлаганнар, мәгънәсен аңлаганга күрә әйтмәгәннәр. Аңлаганга күрә җәмәгать. Ә безнең никахка килеп утыралар. Улым, беләсеңме лә илаһ иллаллаһны? Беләм, әйтеп күрсәт әле. Әйтә инде. О, син мөселман. Бөтенесен әйттерәләр шуны. Әйт, мәгънәсен белүче кеше юк. Мәгънәсен белүче кеше юк. Хәтта никахта, мәсәлән, башка милләт вәкилләре, урыслар, мәсәлән, кызга өйләнәсе килә бит инде. Әйтә инде ул аны, лә илаһ иллаллаһны. Әйт әле ди, мулла бабай әйтә дә, лә илаһ иллаллаһны әйт ди. Әйтә ул аны. Чөнки тизрәк кыз янына керәсе килә бит инде аның. Тизрәк никах укысыннар ди. Әйтә, аның белән мөселман булмый ул, чөнки мәгънәсен белмәде бит ул аны. Шуңа күрә мәгънәсен белгәч, без аның җәмәгать җирдән дә, күкләрдән дә авыррак бер сүз икәнлеген беләбез. Ул лә илаһ иллаллаһ җиңел сүз түгел. Ул Аллаһны берли торган сүз. Шуңа күрә менә шушындый хөрмәт иткән Курайш кабиләсенә Аллаһ Тәгалә әйтә. Өченче аятта: "Фәльябуду рабба һазал бәйт". Шуңа күрә ди, шуңа күрә шушындый зур хөрмәт күрсәткән Аллаһ Тәгаләгә ди, шушы йортның Раббысына ди, Шушы өйнең бәет ул өй. Бәет өй, йорт. Йорт Аллаһның йорты, ул мәсҗид. Монда күз алдында тотыла нәрсә? Кагъбәтуллаһ, Кагъбәтуллаһ, менә бу Кагъбәтуллаһ. Шушы йортның хуҗасы Аллаһка ди. Шушы йортның хуҗасы булган Аллаһка гыйбадәт кылсыннар ди. Пусть поклоняются ди Господу этого дома. Дом, ягъни Аллаһның йорты менә шушы. Моның үзенә гыйбадәт кылсыннар дими. Шуңа күрә җәмәгать Кагъбәтуллаһ белән дә ант итәргә ярамый. Ширк була. Әйе, ул да мәхлук бит. Ягъни ул бит йорт, мәхлук, йорт, Аллаһның йорты, ягъни гыйбадәт кыла торган ул изге урын, ләкин Кагъбәтуллаһ белән ант итәргә ярамый. Ул да Аллаһ Тәгалә белән, аның дәрәҗәсе белән тигез куйган буласың. Шуңа күрә Аллаһ белән генә ант итәбез. Ипидер, тоздыр, кояштыр дигән сүзләрне җәмәгать ташларга кирәк. Чөнки бу ширк. Чөнки син ул әйберләрне обожествлять итәсең Аллаһ Тәгалә белән тигез куеп. Бу сүзләр җәмәгать уйлап чыгарылган сүзләр түгел. Әгәр берәү Аллаһдан башка нәрсә белән ант итсә, ширк кылды ди пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Әгәр бер кеше ант итсә, Аллаһ белән генә ант итсен ди. Гыйбадәт кылсыннар Мәккә мушрикләренә, многобожникларга әйтә Аллаһ Тәгалә, фәл-ягъбуду гыйбадәт кылсыннар ди, шуның өчен ди, Аллаһка гына ди. Аллаһ Тәгалә күңелләрен нечкәртергә тели. Күңелләрен йомшартырга тели. Сезне беркем дә ризыкландырмый ди. Аллаһ Тәгалә әгәр сезгә ризык бирмәсә ди. Гыйбадәт, җәмәгать нәрсә, аның да инде без формулировкасын язып куярга тиешлебез. Нәрсә ул гыйбадәт дигән вакытта? Гыйбадәт кылабыз дибез бит инде, әйме? Гыйбадәттә булырга кирәк. Гыйбадәт ул Аллаһ Тәгалә ярата торган һәм риза булган эшләр, сүзләр. Аллаһ Тәгалә ярата торган, Аллаһ Тәгалә риза булган гамәлләр, эшләр, сүзләр. Аннары гыйбадәт, менә намаз уку гыйбадәт, ураза тоту гыйбадәт, зәкят бирү гыйбадәт, хаҗга бару гыйбадәт, Садака бирүләр гыйбадәт, тәһарәт алу гыйбадәт, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен, Аллаһ Тәгалә ярата торган эшләр, гыйбадәт. Болар тышкы яктагы гыйбадәтләр. Ләкин әле бар тагын эчке яктагы гыйбадәтләр, алар менә монда булсын, бу менә калебтә. Нинди гыйбадәтләр кылабыз без эчке яктан, җәмәгать? Ярату, мәсәлән, Аллаһ Тәгаләне ярату, Аллаһ Тәгаләне яратырга кирәк. Ул була гыйбадәт. Аллаһ Тәгаләдән дә ныграк беркемне дә күбрәк яратмыйсың. Аллаһ Тәгаләне яраткан кебек бүтәнне дә яратсаң, бу була ширк. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә әйтә, мин ди, яшерен нәрсәләрне беләм ди. Миннән башка беркем дә яшерен әйберләрне, киләчәкне беркем дә белми ди. Син әйтәсең, юк, менә мин былтыр Чувашиягә барган идем, бер әбидән, ди, сорадым, ди, ул әйтеп бирде барысын да, ди, менә ул да белә, ди. Ул да белә, ди. Һәм син Аллаһ Тәгаләне чагыштырдың шушы әби белән, ул кеше ширк кылды. Бу кешенең бөтен гамәле юкка чыкты. Бер кеше барды икән күрәзәчегә, предсказатель, ясновидящий, так называемый, дип әйтергә кирәк инде. Ясновидящий дигән сүзне әйтергә дә ярамый. Предсказатель, менә шушындый. Барды, барды гына әле. Бу кешенең 40 көн буе намазы кабул түгел хәзер. Намаз укый торган кеше булса. 40 көн буе намазы кабул түгел. Ул аны укырга тиеш, әлбәттә. Ләкин Аллаһ Тәгалә бушка эшләтә бу кешене. Бушка эшләтә. Штрафной. Намазлар укыйсың, әҗер сәвабы юк. 40 көн буе. Бардың гына. Ләкин әгәр дә бардың, предсказатель әйткән сүзләргә ышандың, во, дөрес әйтте, дип әйтте, кәфәра бима унзиля аля Мухаммадин. Коръәнгә ди, кәфер ди. Коръәнгә ышанмаучы кяфер булды, ди. Иманы чыгып китте, бөтенләй имансыз. Чөнки чагыштырды Аллаһ белән. Аллаһга ышанмыйм димәде. Шуңа күрә җәмәгать куркыныч әйберләр. Аллаһ Тәгалә, ә ул Мәккә мөшрикләрендә бөтен әйбер болар булган бөтенесе. Шуңа күрә әйтә Аллаһ Тәгалә, гыйбадәт кылсыннар шушы йортның, Кәгъбәтулланың Раббысы Аллаһка. Ә нинди ул Аллаһ? Әлләзи ат'амахум мин җу' ва аманахум мин хауф. Ул шундый Аллаһтыр, ди. Ул аларны ачлыктан, ди, коткарды, ди. Ягъни шушы сәүдә белән йөрү сәбәпле һәм шушындый авторитетлы булулары сәбәпле, аларга беркем дә тимәде, беркем дә нападать итмәде, һөҗүм итмәде. Алар бардылар, йөрделәр, сәүдә белән рәхәтләнеп, бөтен ризыкларны алып кайттылар, рәхәтләнеп яшәделәр. Һәм аларга, ди, Аллаһы Тәгалә иминлек бирде, ди. Вә әмәнәһум. Әмәнәһум. Иминлек. Иминлек нәрсә ул? Безопасность, иминлек. Бар бит менә иминиятләштерү дигән әйбер. Нәрсә ул иминиятләштерү? Страхование. Менә ул әлбәттә харам әйбер инде. Ләкин монда сүз бар иминият, ягъни әмән. Әмән ул куркынычсызлык. Аллаһ Тәгалә куркынычсызлык белән аларны хөрмәтләде, ди. Йөрделәр рәхәтләнеп, ди. Имин яшәделәр, ди. Имин яшәделәр. Хәтта бер-берләрен дошман күреп, әйме, бер-берләрен дошман күреп, үтерешер дәрәҗәгә җиткән кешеләр дә, әйме, әгәр дә менә Мәккәдә булды, булалар икән, Кәгъбәтулла янында, алар бер-берләренә бер вакытта да зыян китермәгәннәр. Шундый почет булган. Димәк, алар Мәккә халкы бит инде Кәгъбәтулла янында. Алар шундый почетлы, аларны хөрмәт иткәннәр. Бөтен тирә-яклар аларны хөрмәт иткәннәр, шушы Курайш кабиләсен. Шундый хөрмәтле булганнар. Юлда барган вакытта да тимәгәннәр. Имин яшәделәр ди. Менә Аллаһ Тәгалә бу сүрәдә әле ул шушының турында гына сөйләп калмый, шушы кыссаны гына, шушы тарихи вакыйгаларны гына сөйләп түгел, безгә шушы ризыкларның, Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтләрнең кадерен белергә, шөкер итәргә кушуы. Ул шушының белән генә бетми. Ризыгыгыз бар ди, ризыгыгыз бар. Шөкер итегез Аллаһ Тәгаләгә ди. Тамагыгыздан ризыгыгыз уза бит ди. Бөтен ризыкларыгыз бар ди, менә хәзергесе вакытта. Бер генә төрле ризыкны ашыйбызмы, юкмы? Гел төрләндереп торабыз, шулай бит? Бөтен, бөтен, бөтен эшебез дә шулай, Алла сакласын инде. Бөтен эшебез шул булырга тиеш түгел инде. Гыйбадәт булырга тиеш. Шөкер. Шөкер итсәң, Аллаһ Тәгалә арттырып бирәм ди. Ачлыктан коткарды безне Аллаһ Тәгалә. Менә карагыз, җәмәгать. Анда күрсәтеп тә торалар бит инде. Безнең бабаларыбыз ачлыктан интеккәннәр, әйме? Кычыткан, алабута, нинди үлән үсә, ашаганнар, әй бит. Балалары бер-бер артлы үлгән. Этләрне, мәчеләрне, үлгән кешеләрне хәтта ашый башлаганнар. Менә Аллаһ Тәгаләнең сынавы бит инде. Мәсәлән, блокаданы күрсәтәләр менә, ел саен күрсәтәләр бит. Ленинградны блокадада. Ничә көн әле? 900 көнме әле? 900 көн торган блокадада. Анда бит җәмәгать бөтен этләр, мәчеләр, бөтен теге күселәр, крысалар инде. Бөтен нәрсәне ашаганнар. Үлгән кешеләр, үлгән кешеләрнең теге итләрен алып тунап, бу бит Аллаһның, Аллаһ Тәгалә күрсәтмәсен мондый сынауларны. Бу бит җәмәгать котчыккыч сынау. Ә хәзер менә безгә гел начар, гел җитми, гел сүгү, хөкүмәт фәлән, хөкүмәт дигән әйбер. Бөтен ризык бар, бөтен иң җылы, иң якты, рәхәт, бөтен ризыгың бар, сиңа тагын нәрсә кирәк? Киемеңне ямап кимисең. Хәтта носки ямаш бетте бит инде хәзер. Носкиларны да ямамыйбыз, ямамыйбыз бит инде хәзер. Әйтәбез, бу моны кидем бит инде, монысын хәзер тагын киеп барыйм инде, бүтән кием кирәк. Гел менә шушылай алмаштырып торырга гадәтләнгәнбез. Аллаһ Тәгалә мин сезгә ди ризык бирдем ди, ачлыктан коткардым ди. Һәм мин сезгә иминлек бирдем ди. Монысы да бар бездә, шулай бит? Иминлек. Менә бу иминлеккә без Көн саен шатланырга тиешлебез. Мин аларга җомга вәгазендә дә әйтеп уздым, бездә теге снарядлар шартламый, әлхәмдүлилләһ, пулялар сызгырып очмый, өстеңә бомбалар яумый, бүтән җирләрдәге шикелле. Иминлек, тынычлык, телисең намаз укы, телисең мәдрәсәгә килдегез, укыгыз. Азан әйт, азанны кычкырып әйтәбез, беркем тыймый. Хаҗга барабыз, кайтабыз, иркен, әй бит, рәхәт. Гыйбадәт кыл. Әгәр дә шушынарга туктаусыз әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһ, и Раббым, биргәнеңә шөкер дип әйтеп, гел шөкерләр кылсаң, нәрсә ди Аллаһ Тәгалә? Мин сезгә ди арттырып бирәм ди тагын. Тагын чум, чумдырам ди, тагын ди арттырып бирәм ди, күмәм ди сезне ди. Тагын нигъмәтләр. Аллаһ Тәгалә юмарт бит ул. Шуңа күрә җәмәгать пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм тагын бер хадистә әйтә, хадис хәсән дәрәҗәсендәге хадис, берәү ди иртә белән торган вакытында ди, имин булса ди, тыныч булса ди, тынычлык яши торган җирендә тынычлык булса, тәне сәламәт булса ди, тәне сау сәламәт булса ди, һәм ди бер көнлек ризыгы булса ди, бер көнлек ди, ике көнлек, өч көнлек, бер еллык дими, бер айлык та дими. Әйтерсең лә, ди, ул, ди, бөтен дөньядагы байлыкка ия булган кеше, ди. Күрәсезме? Чөнки боларның берсен дә сатып алып булмый. Бер көнлек ризыгың булса, ди, әлхәмдүлилләһ диген, иртәгә тагын бирә Аллаһ Тәгалә. Бүген тагы ботка инде, димә. Бүген тагын шул инде дип. Хәзерге вакытта җәмәгать менә кибеткә килеп керәсең, анда конфет, конфетларның гына отделы, отдел конфет, әйме? Шушы конфетлар нинди генә конфет юк анда, әйме? Хәзер әгәр конфетларны бирсәң, берничә вариантны тәкъдим итсәң балаларга, әй бит. Балалар хәтта хәзер сайлый башлыйлар. Сайлар, ә юк, юк, монысы, монысы түгел. Ярыймы монысы, менә монысын алсам, ди. Ул, ул белә инде, бөтенесен ашап караган ул аның тәмле, кайсы тәмле икәнлеген белә. Җәмәгать, ә элгәреге вакытта безнең әбиләр нәрсә биргәннәр кунакка ашка килгән вакытта балаларга? Шикәр биргәннәр, әйме? Ватып кына шикәр биргәннәр. Конфет түгел. Ә хәзер без җәмәгать өстәлебездә конфет хәзер куелган конфетларны хәтта сайлап-сайлап алабыз без. Һәм шул ук вакытта нәрсәгәдер тагын зарланырга да батырчылык итәбез әле. Шуңа күрә җәмәгать, әгәр бер генә төрле ризыгың булса да, әлхәмдүлиллә, әлхәмдүлиллә шушы ризыкларны биргән Аллаһ Тәгаләгә э, мактаулар булсын дисәң, нәрсә? Аллаһ Тәгалә сиңа тагын арттырып бирәчәк. Бүтәннәрен бирәчәк сиңа. Шуңа күрә менә бу сүрәнең ахырында Аллаһ Тәгалә әйтә, мин аларны ди, шушы Курайш кабиләсен, Мәккә халкын ачлыктан коткардым һәм аларга мин иминлек бирдем ди. Иминлек бирә, ачлыктан коткара, бәрәкәт бирә. Аллаһ Тәгалә үзенә гыйбадәт кылып яшәгән кешеләргә, ширктән сакланган кешеләргә. Аллаһ Тәгалә һәр барчаларыбызга да хәерле гамәлләр, гыйбадәтләр кылып, үзенә генә гыйбадәт кылып, үзенә генә итагать итеп яшәүләрне насыйп итсә иде. Вальхамдулиллаһи раббил аләмин. Бу җәмәгать шушылай тәфсире тәмам булды инде шулай кыскача гына. Киләсе очрашуларда, киләсе дәресләрдә очрашырга Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Барыбызга да ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.